ягым. Шишмәң күзен ашып, сәлем бирә шелтер тавыш белән. Сузавымны басып, дәрман алып, үрләреңә, тауларыңа менәм. Инеш буйың куе таллы кына, гүя тынлык саклап, сакка баскан. Сүзәк ярның яшел келәмендә ромашкалар сары күзен ачкан. Әрәмәңдә һәрбер куак таныш, миңа атап балан төймә тезә. Сандугачлар яңа җыр чыгарып, моңа белән күңел кылын өзә. Хозурланып тыңлап йөрим ялгыз, кәк күкләрнең гомер юраганын. Тезләнәм дә җиргә сыйпап алам, һәр үләнең, һәр бер сырганагың. Тук башаклы арыш будайларын күреп, күңелемне горурлык хисе ала. Бер туктамый халкым минем, гел хезмәттә, олы максат белән һаман алга бара. Җиргә булган мәхәббәт үз эченә бик күп төшенчәләрне сыйдыра. Туган телгә мәхәббәт тә ул җир суларыбызның бөтенлеге, авылларыбызның язмышы, тормышыбызның муллыгы хакына армый-талмый хезмәт куючы кешеләренә карата олы хөрмәт хисе дә ул. Хезмәтеңдә һәрбер тамчы тирең бөртек булып төшсен җиреңә. Шушы бөртек татлы җимеш биреп, дам китерсен туган илеңә. Тургайларның моңа сеңгән сиңа, ал таңнарның сеңгән әһәңгә. И ипекәй, синдә генә бит ул
туган җирнең яме һәм тәме. Рәхмәт сиңа, тырыш игенче дус, бу хезмәтне изге күрүче. Табын күрке син үстергән икмәк, көч һәм гайрәт безгә бирүче. Biz o'zimiz Boltaşlığı yürmeybiz biz maqtanib. Biz uğrandan o'tgan şoqda qizlar qolavuqtanib. Hoylaylar, leylerine kulleri, boylardan qizlar jig'li sanduq shaytillari. Hoylaylar, leylerine kulleri, boylardan qizlar jig'li sanduq shaytillari. Maşa uzan şapka elle abındığız mı? Sarığa sabışkan sığız elle sağındığız mı? Hayleyler, leylerin ne kulleri, bu ileride kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Hayleyler, leylerin ne kulleri, bu ileride kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Birden de yana yürek, işten de yana yürek, yana yürek, yana yürek, yana kadar ne gerek. Hayleyler, leylerin ne kulleri, bu ileride kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Hayleyler, leylerin ne kulleri, bu ileride kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Tuğan yokni jırgamakta biz hizmette donildik. Şulay yerge dondorakda yigitlerning muğanı. Hayleyler, leylerin ne kulleri, bu ilerden kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Hayleyler, leylerin ne kulleri, bu ilerden kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Hayleyler, leylerin ne kulleri, bu ilerden kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Hayleyler, leylerin ne kulleri, bu ilerden kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Bu ilerden kızlar jig'li sanduğa shaytilleri. Мен 1930 елның 30 августы. Балташ районының ұйышу көне дип кабул итү кирәктер. Шушы көнне авыл җыеннарында сайланган вакиллар катнашында район советының беренче сессиясе уздырыла. Район советы, аның президиумы, башкарма комитетының рәисе сайлана. Районның үзәге итеп Түнтәр авылы билгеләнә һәм шул сәбәпле районда Түнтәр районы дип атала. Бөек Октябрьнең 14 еллыгы көнне район җитәкчелеге тулысы белән Балташка кайтып урнаша. Һәм 1932 елның башыннан район Балташ районы дип атала башлый. Яңа оешкан район җитәкчелегенең төп игътибары бу елларда авыллардагы халыкның тормышын җайга салуга нигезләнә. Төп юнәлеш билгеле, күмәкләшү була. Зур кыенлыкларга карамастан 1933 елга күмәкләшү нигездә тәмамлана. Районда 8 дистәдән артык күмәк хуҗалык барлыкка килә. Күмәкләшеп эшләүнең беренче елларыннан ук район халкы зур уңышлар яулый. Мәсәлән, 1933 елда Сосна колхозы һәр гектар сөрүлек җиреннән 15 центнер уңыр җыеп ала. Яңа тормыш, үрнәк, Сталин исемендәге Шәмгун,
Ленин исемендәге Кызыл көч һәм башка колхозларның нәтиҗәләре югары була. Дәүләткә икмәк сату йөкмәләрен Балтач районы беренчеләрдән булып үти. Районнан 6 кеше колхозчы ударникларның беренче һәм икенче съездларында катнашалар. Икенче съезд уңаеннан барган ярышта җиңеп, районыбыз республиканың күчмә кызыл байрагына лаек була. Районның яшәү чорында аның халкының фидакар хезмәтенә, түземлегенә сакланмый мөмкин түгел. Авыр сугыш һәм аннан соңгы газаплы елларда бу фидакарлык аеруча тирән чагыла. 1941-1945 елларда район дәүләткә 1,353,000 пот ашлык, 50,000 пот ит, 1,674,000 килограмм сөт җитештереп тапшырган, 8,954,000 сумлык заем, 3,328,000 сумлык лотерея сатып алган. Танк колонналары төзү өчен 630,000, самолет эскадрильялары төзү өчен 2,383,000, җиңү фондына 555,000 сум акча җыеп тапшырган. Авылларыбызда беренче электр лампалары 50нче елларның башында кабына. Ул вакытта үйләргә шатлык булып кергән электр утын колхозларның әз егәрле электр станцияләре бирә. Ә дәүләт электр шелтәре районыбызга 1967 елның көзендә килеп җитә. 1970 елның башына районыбыз авыллары тулысынча электрлаштырыла. 1965 елдан соңгы чорны районыбыз үсешендә яңа бер этап итеп карау уңайлыдыр. Бу елда бөртекләрнең һәр гектарыннан 9,5 центнер, бәрәңгедән 130 центнер уңыр җыеп алына. Терлекчелек продуктлары җитештерү һәм сату темплары үсә. Колхозларның икътисады ныгый. Авылның йөзен яшәү рәвешен тамырдан үзгәрткән киң социаль яңарышның башы нәкъ шул еллардан башлана. Авылларыбызда бер-бер артлы яңа мәктәп биналары, балалар бакчалары, мәдәният йортлары, медицина, сәүдә, көнкүреш хезмәте күрсәтү объектлары үсеп чыгалар. Бу еллар гомумән төзелеш эшләренең киң колаш алуы белән истә калган. 70-80 елларда районыбызда каты катламлы юлларның киң шелтәре барлыкка килә. Бу эш район колхоз совхозлары, предприятиеләре, юл идарәсе көче белән башкарыла. Юлларны төзү өчен материал үзебездәге елгалардан алынган вак-таш кулланыла. 1979 елда халык хуҗалыгы өчен әһәмиятле чара, интенсив рәвештә күп санда күперләр төзү эше башлана. 1978 елда районга табигый газ китерү эше башлана. 1985 елдан киң колаш белән районыбыз авылларына газ трассалары сузу, йортларга һәм җитештерү предприятиеләренә газ тоташтыру эшләре башлана. 1999 елның көзендә районыбызның барлык авыллары табигый газга тоташтырылып бетә. Районыбыздагы җитештерү хезмәт күрсәтү предприятиеләренең үз тарихы бар. 1930-35 елларда район җирлегендә Красный Труд, Стахановец, Кызыл Октябрь, Дружба, Кызыл Тукучы кебек вак артерияләр эшләгән. Әнә шулар базасында мех әйберләр җитештерү фабрикасы, Карадуган мебель фабрикасы, Балтач сөт май комбинаты, авыл хуҗалыгына хезмәт күрсәтү өчен төзелгән НТСлар базасында киң колашлы Балтач сельхозтехникасы, Агрохимсервис үсеп чыктылар. Алар зур җитештерү һәм тәэмин итү тармагы буларак авыл хуҗалыгы предприятиеләре, колхозлар үсешендә гаять мөһим роль уйнадылар. 90нчы еллар катлаулы, болгавыр чор бу. Ил өстендә үзгәреш җилләре исә, торгынлык, таркалу процессы башлана. Билгеле, бу җилләр безнең туган төбәгебезне дә читләп узмый. Әмма шушы шартларда да районда игенчелек үсте. Терлекләрнең баш саны сакланды. Продукция җитештерүдә кискен үзгәрешләр булмады. Бөртекле культураларның һәр гектарыннан 40 центнердан күбрәк уңыр җыеп алуга ирешелде. Һәр сыердан 5000 килограмм күбрәк сөт савып, меңләгән райондашларыбызның олуг хезмәте нәтиҗәсендә зур җиңү яуланды. Игенчелектә азык культуралары үстерүгә игътибар артты. Мелиорация тармагында ясалма күлләр булдырылып, районыбызда 7000 гектардан артык җирдә сугару эшләре башланды. 1997 елда районыбыз ел язмасында алтын хәрефләр белән язарлык тагын бер олы вакыйга булды. Игенчеләребез район тарихында рекордлы 1 гектардан 51,6 центнер, барлыгы 167,770 тонна уңыр җыеп алып, республика күләмендә беренче урынга чыктылар. Районыбызда төзелеш темплары киммәде генә түгел, сизәрлек үсте. Шушы елларда үсеп чыккан дистәләрчә мәхәббәт объектлары санап булыр иде.
Бу яктан да халыкның көндәлек тормышына бәйле төзелешләргә өстенлек бирелде. Соңгы елларда республика җитәкчелеге тарафыннан кабул ителгән күп санлы программалар безнең районыбызда да үзенең куанычлы нәтиҗәләрен бирде. Яшь гаиләләргә, яшь специалистларга торак төзү өчен акчалата ярдәм күрсәтү, заманча сөт җитештерү комплекслары, саву заллары белән терлекчелек биналарын үзгәртеп кору, игенчелектә җитештерүчән яңа техникалар алу һәм технологиялар куллану, Бөек Ватан сугышы ветераннарын торак белән тәэмин итү, авария хәлендәге күп фатирлы йортлардан яшәүчеләрне күчерү, күп балалы гаиләләрне һәм ятим балаларны торак белән тәэмин итү тормышка ашырылды. Заман таләпләренә туры китереп яңартылган мәктәп һәм балалар бакчалары, яңа мәдәният йортлары, модульле фельдшер-акушерлык пунктлары, хоккей, спорт мәйданчыклары, парклар, төзекләндерелгән шишмә буйлары — булар бар да райондашларыбызның уртак хезмәт җимеше. Республикабыз картасында кечкенә генә бер кисәкчек булып торган Балтачыбыз менә шулай ерак бабаларыбыз салган ныклы нигездән тайпылмыйча, заманы үзгәрешләреннән калышмаска тырышып, 2020 елда үзенең 90 яшьлек юбилеен лаеклы каршы алды. Юбилеең белән сине, Балтачым. Hayırlı gün, hürmetli hizmet aldığınları, muhterem konaklар. Bugün Baltaşlılar için ayrıca da süyünüşlü, istelikli beyram. Gadi gine işini de sənğət yugarılığında boşqarışı, üz tırışlıkları bilen kollektivlarında hürmet kazanğan, hizmet mayakların hürmetli tantanası. Halıq arasından kalkıp çıkkan, zirek zatlar danlı Baltaşını. Qaynar hisli, ujet fidakarlar, jiңу üçün күпме көч saldı. Газиз jiribizning her karışın, yeşil yurgan itti yaktашlar. Her tarmakta hizmet batırların, selamlasın, qaynar alkışlar. Hürmetli rayonumuz aldığınlara, fidakar hizmetigizge en ılı, en жылы rahmet hislerin iriştiriu üçün, Beyramimiz sahnesine Baltaş Municipal rayonu başlığı Ramil Reşit ulu Nutfullinni çağırabız. Rahim etiniz. Hayırlı gün. Hürmetli Marat Azatovich, Kamil Asatovich, hürmetli veteranlarımız, hürmetli alımlarımız, hem yetekçilerimiz. Bugün biz uzun bitken 2020 yılga netice yasarga aldığınlarımızı hürmetlerge jinaldı. Üzerinin konuştu da bursulu meşakkatleri bilen 20 yıl uzun bitti. Pandemiya gel beydir evuşta big zor köp kıyınlıklar tuğuna karamastan bizden hizmet kollektivlarımız rayonumuz halkının turmuşunu yakşırttığı rayonumuzun ekonomikasını yakşırttığı boyunca big tırışıp neticeli hizmet koydular. Uzun gitken yıl big köp tarihi istelikli vakıyalarga Bay yıl buldu. Tatarstan Avtonomiya Sovet Sosyalistik Respublikası uyuşuğuna 100 yıllık, Büyük Vatan Soğuşu'nda 75 yıllık, rayonumuzun uyuşuğuna 90 yıllık datları, vakıyaları bile o tarihte kirip kalacak. Şulay yok. Bizim için büyük mühim bulgan Respublikamızın Prezidentin saylavlar yılı buldu. Hem Baltaş halkı her vakittagıça köpçülük tavuş verip indi Rüstem Nurgaliyoğlu Minnekhanov prezident bulup saylandı. Şulay yok. Avul ciliklerinin de deputatlar korpusu saylanıp hakimiyet organları formlaştı. Umumen Respublikamız içinde, rayonumuz içinde uzup gitken yıl, oңышlı yıllarının birisi buldu deyip etsem yalgış bulmaz. Bigirek de indi bizden ağıl hocalığı rayonu bularak, ağıl hocalığı için
оңашлы ел болды. Ол болмасын игеншілікте, ол болмасын тірлікшілікте. Игеншілікте соңғы елларда ең рекордлы оңашлы жиып алдық. 130 мың тоннадан артығырақ. Алдағы елмен шағыштырғанда ол 30%-қа артығырақ біртүклі һәм ұзақты культура жиналып алынды. 43 миллионға якын халықтардан оңаш жиналды. Шулай ук біздің үшін айрықша мөһим болған тірлік ғасыр культуралары 160 мың тоннадан көбірек азық біремдігі жиылып, алдағы елмен шағыштырғанда 40%-тан көбірек жинап алдық. Шуңа бәйлелеуште сүт жетіштіру 98 мың тоннаға якын болды. Бұл шәхси қожалықтарынан тыш. Алар біле бірге 135 мың тонна. Һәр күнне енді біз 300 тоннадан артық көбірек сүт жетіштіре алдық. Шулай ит жетіштіру өлкәсендә дәген шактый гына үсешкә ирештек. Башка өлкәләрдә дә ул социаль, мәдәни өлкәдә спорт, мәгарифтә булмасын, су өлкәсендә бигрәк тә миллиард ярым сумлык эшләр, капиталь ремонт һәм су эшләре башкарылды. Соңгы елларда шулай ук иң югары күрсәткеч. Кайсы гына өлкәне алсак тагын халкыбызның тырыш хезмәте белән, республиканың зур ярдәме белән, президентыбызның программалары белән бик зур уңышларга ирешү юлы булды дип әйтәлим. Һәм шушы куйган хезмәтегез өчен, тырышлыгыгыз өчен, хөрмәтле алдынгылар, хөрмәтле ветераннарыбыз, җитәкчеләребез, мин бу трибунадан барсы өчен дә улы рәхмәтемне белдерәм. Һәм киләчәктә дә Балташ халкы тырыш һәм бердәм булган булып, әле безнең уңышларыбыз тагы да артыр дигән ышанычта калдым. Бәйрәм белән сезне. Инде безнең бәйрәмебезне олылап кайткан Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Азат улы Җаббаровны шушы сәхнәгә чакырам. Марат, хөрмәтле Рамил Рашидович, хәерле көн, кадерле хезмәттәшләр, авыл хезмәтчәннәре һәм тармак ветераннары. Бүген Татарстан Россия Федерациясында авыл хуҗалыгы продукция җитештерү буенча алдынгы позицияләрдә бара. Узган ел дикмәкле ел булды, республикада 5,5 миллион тонн ашлык саклауга салынды, 2 миллион тоннан артык шикәр чигендере, 360 мың тоннан артык май урыгы, 1,5 тонна бәрәңге һәм яшелчә җыелды. Терлекләрнең нәтиҗәләре кушлату өчен җитәрлек күлемдә азык әзерләнде. Татарстан бөтен Россия сөтенең 6%-ын тәшкил итә. Сөт җитештерү буенча алда бара. Татарстанда авыл хуҗалыгы үстерүгә Балташ районы хезмәтчәннәре дә үзенең зур өлешен кертте. Авыл хуҗалыгы нәтиҗәләре рейтингында район 6-нчы урынга чыкты. 2020 елда Акчалата керем 3,5 миллиард сум тәшкил иткән. Елга тугайым җитештерелгән продукциясе күләме 2019 елга карата 113%-ка арткан. Урып җыю компаниясе районы экранда да бар, 130 мың тоннадан артык бөртекле җыеп алды һәм 1 гектардан уртача 42,6 центнер алынды. Бу республиканың иң югары уңышларының берсе. Узган елны Балташлар авыл территорияләрен комплексы үстерү программасы һәм эремегезле терекле идентификация программасы буенча да актив кушылды һәм киләчәктә дә бу эшне актив барырга кирәк. Терлекчелек өлкәсендә үсешләрдә сөтендә 2020 елда районның эремегезле терекләр саны артты. 6912 тонна җитештерелде. Сөт җитештерүдә бик каты арттыруга таба бара. Бүген район агросәнәгать комплексы үсеше зур өлеш кертүчеләрнең күбесе дә бу залда утыра. Ирешелгән югары нәтиҗәләре һәм тырыш хезмәт итүче агрономнарга, механизаторларга, терлекчеләргә, ветераннарга да һәм авыл хезмәтчеләренә зур рәхмәт әйтәсем килә. Рамил Рашидовичка зур рәхмәт әйтәсем килә. Чынлыкта шулай итеп бөтен шундый матур бәйрәмгә күп кешене җыеп алып, күп кешегә шулай рәхмәт әйтеп бару бәйрәм үткәрү. Ул да безнең өчен дә бик матур бәйрәм. Һәр районда шулай итеп
матур итеп төрле районда төрлечә үткәрәләр, но Балтач районы ел сайын шундый елның авыруына карамаска да, елның теге проблемалар бу карамаскан да, пандемия бу карамастан да бары шулай матур итеп барыгыз да җыеп алып, шулай бәйрәмне үткәрү өчен чынлап та бик зур рәхмәт. Менә бүген йөреп чыктык, Рамил Рашидович белән бер яңа кооперативта булдык, май кооперативында булдык. Переработка мәсьәләләрендә район эш алып бара. Татарстан хуҗалыгында булдык. Зур планнар, зур эшләр алда куелган. Сөт арттыру буенча да, төрле продукциялар арттыру буенча да зур планнар куелган, технология эшләре буенча да зур планнар куелган. Шуңа күрә менә бергәләп шундый бер бердәмлек команда белән Рамил Рашидович сез бергәләп сүз дә юк. Монда безнең үзебездән булдырганны, үзебездән министрлык ягыннан бу шартны күпме булдырабыз, бу аватләсә ансында эшләбез. Президентыбыз ягыннан бөтен яклап президентыбызга нинди үзебезнең яктан сорау куйсак та, нинди мөрәҗәгать белән килсәк тә президентыбыз каршы килгән юк. Узган елның авыруктан карамаска да бер программа безнең бер сум акча киселмәде. Бөтен планлаштырган бөтен эшләр эшләнде. Бу 21-нче елга да, яңа елга үзебезнең ничек планлаштырган эшләр Аллага шөкер менә ел матур башланып килә, матур итеп карлар ява. Безгә бит инде бүген җиргә дым кирәк, кар кирәк, яңгыр кирәк, вакытында кояш кирәк, авыл хуҗалыгына шулай гел дә һаман кирәк тә кирәк. Но менә экранда бөтен показательләр бар, бөтенсе файдага эшли, бөтенсе булсын дип эшли. Хөрмәтле дуслар, чынлап та менә яңа елда 21-нче ел шулай матур итеп килсен. Һава торышына караганда да, бәя мәсьәләләрендә дә безнең федераль министрлыкта да безнең алда зур планнар куя. Шуңа күрә бергәләп эшләп, бергәләп тырышып, киләсе елларда да шулай итеп менә сәламәт булып, исән-сау булып, бөтен теләгән уйлар, бөтен теләгән планнар тормышка барыбызда ашсын. Киләчәктә исән-сау булып, бөтен юлаган эшләребезне бергәләп, шулай зур республиканың президент командасы буларак матур итеп киләчәк бу елны да матур итеп шулай бергәләп эшләп чыгыйк. Барыгызда бәйрәм белән, барыгызга да рәхмәт. Исән-сау булып яшәргә барыбызга да. Бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәмебезнең матур традициясын дәвам итеп, үзләренең кылган гамәлләре, башкарган эшләре белән районыбызда гына түгел, бәлки республикабыз горурлыгына әверелгән якташларыбызны тәбрикләүдән башлыйбыз. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар, сезнең кайнар алкышларыгыз астында дәүләт бүләкләренә ия булган хезмәт батырлары белән якыннанрак танышыйк. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен хөкүмәт бүләкләре бирелә. Авыл хуҗалыгы җитештерү өлкәсендә озак еллар намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган агроном мактаулы исеме Яңа тормыш җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең баш агрономы Заһидуллин Илгиз Куддус улына бирелә. Республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә керткән өлеше өчен Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре мактаулы исеме Балтач Агрохим сервис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең баш инженеры Хөсәенов Илшат Миннегали улына бирелә. Рәхим итегез. Россия Федерациясы Авыл хуҗалыгы министрлыгының ведомство бүләкләре һәм Татарстан Республикасының Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының истәлекле бүләкләре кул сәгате тапшырыла. Агросәнәгать комплексында күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Россия Федерациясе Авыл хуҗалыгы министрлыгының рәхмәт хаты авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе консультанты
Ahmadiyev Eduard Robert o'rnina beriladi. Rahim etasiz. Agrosanoat kompleksida ko'p yillik natijali xizmati uchun Rossiya Federatsiyasi Avul xo'jaligi ministrligining rahmat xoti Qizil yo'l avul xo'jaligi yetishtiruv kooperativi kombaynchisi G'aliyev Rafiq G'alimulla o'lna beriladi. Rossiya Federatsiyasi Avul xo'jaligi ministrligining rahmat xoti aktivist avul xo'jaligi yetishtiruv kooperativi Süt tovar fermasi mudiri Jalayev Farid Xotib o'lna beriladi. Rahim etasiz. Rossiya Federatsiyasi Avul xo'jaligi ministrligining rahmat xoti javobligi cheklangan Ismoil Avul xo'jaligi predpриятиесінің bosh injineri Habib Rahmanov Rinat Rais o'lna beriladi. Tatariston Respublikasi Avul xo'jaligi ham oziq-tulik ministrligining ведомство bo'laklari topshiriladi. За долголетний плодотворный труд в системе агропромышленного комплекса почетная грамота Министерства сельского хозяйства и продовольствия Республики Татарстан вручается генеральному директору общества с ограниченной ответственностью Дуслык Колоколову Николаю Григорьевичу. Avul xo'jaligida uzoq yillar namusli xizmati uchun Tatariston Respublikasi Avul xo'jaligi ham oziq-tulik ministrligining maqtov gramotasi bilan bir bosh javobliligi cheklangan jamiyatining xizmatni saqlov ham iminlik texnikasi bilgichi Shakirov Minnag'aliyev Fathiddin o'li bo'laklanadi. Rahim etasiz. За долголетний плодотворный труд в системе агропромышленного комплекса благодарственное письмо Министерства сельского хозяйства и продовольствия Республики Татарстан вручается ветерану сельскохозяйственного производственного кооператива «Активист» Максютову Валентину Васильевичу. Boltash munisipal rayoni o'sishine zo'r ulush kiritdi. Onun Tatariston Respublikasida rolini ham obro'yin ko'tarish uchun Boltash munisipal rayoni oldindagi qozonishlari uchun medali bilan bo'laklanadi. Xizmat veterani Nasihov Shomil G'abdiraov o'li. Rahim etasiz. Медаль за заслуги перед Балтасинским муниципальным районом вручается врачу-оториноларингологу Балтасинской центральной районной больницы Шарафуддиновой Лидии Ивановне. Tatariston Respublikasi Boltash munisipal rayonining maqtovli grajdani ismi beriladi. Xizmat veterani Ahmadxonov Farid Zohir o'lina. Rahim etasiz sahnaga. Tatariston Respublikasi o'sishine zo'r ulush kiritgan uchun Tatariston Avtonomiyali Sovet Sotsialistik Respublikasi tuziluga 100 yil esdalik belgilari beriladi. Xizmat veterani Boltash munisipal rayoni xotin-qizlar soveti yetakchisi Hakimjanova Firaya Quddus qizina. Rahim etasiz.
Балташ Үзәк район хастаханәсенең рентген лаборанты Сафина Әлфира Дамир кызына. Шулай ук хезмәт ветераны Фатихова Миләүшә Васил кызына тапшырыла. Рәхим итегез. Шулай хезмәт ветераны Сибагатуллин Хакимулла Сибагатулла улын батырлар сәхнәсенә чакырабыз. Шулай ук батырлар сафын хезмәт ветераны Хакимов Сәйдә Шәмси улы тулландыра. Шулай ук Хакимов Сәйдә Шәмси улына Балташ муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты да тапшырыла. Рәхим итегез. Дәрәҗәле бүләкләрегез белән сезне, хөрмәтле райондашларыбыз, киләчәктә дә уңышлар юлдаш булсын сезгә. Инде хәзер залдагы урыннарыгызга рәхим итегез. Зәлидә дуэты Созвездие Йолдызлык 2020 Республика конкурсы лауреатлары.
Чабата биюе безнең заманы республика шиешләр конкурсы лауреатлары. Үзен сугарып, тукландырып торган тамырлары көчле булганда гына, киң кулачлы мәхәббәт агач һаман тормаклана, биеккә омтыла ала. Менә бүген районга дан шөһрәт китергән казанышларыбызның нигезе дә күп еллар буена тупланып килде. Иң сәләтле җитәкчеләрнең, йөзләгән кешеләрнең ялкынлы хезмәт еллары терлекчелектә зур бурылыш алырга, республика күләмендә танылырга ярдәм итте. Балташ районы гади хезмәт кешесен рухландыра алган, талантлы җитәкчеләргә, алдынгы хезмәт коллективларына бай район. Нәкъ менә алар терлекчелек тармагында уста эш оештырып, районны алдынгылар рәтенә бастырдылар. Әйдәгез, мактаулы һөнәр ияләре, алдынгы сыер савучыларыбызны зур горурлык хисләре белән батырлар сәхнәсенә чакырабыз. Хезмәт батырларын котлау һәм истәлек бүләкләрен тапшыру өчен сүзне кабат мәртәбә Балташ муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшит улы Нотфуллинга бирәбез. Рәхим итегез. Заманча җиһазландырылган савыл залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән алдынгыларыбызны бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Яңа тормыш җәмгыятенең алдынгы савымчысы Рәмзия Нәбиулла кызы Асхадуллина. 41 баштан тулаем савым 371 тонна тәшкил итә. Эш стажы 17 ел. Рәхмәт сезгә намуслы хезмәтегез өчен. Батырлар сәхнәсенә Татарстан хуҗалыгы сыер савучысы Вәлиева Фирдия Габдуллаян кызын чакырабыз. Барлыгы 27 баштан тулаем савым 239 тонна тәшкил итә. Эш стажы 24 ел. Рәхмәт сезгә. Дуслык җәмгыятенең алдынгы сыер савучысы Григорьева Римма Павловна хезмәте дә зур мактауга лаек. 25 баштан тулаем савым 220 тонна. Эш стажы 10 ел. Тырыш хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Игенче авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативыннан Гыйльмуллина Алсу Нәкыйп кызы да зур хезмәт җиңүләре белән килде бу бәйрәмгә. Барлыгы 28 баштан тулаем савым 236 тонна тәшкил итә. Эш стажы 32 ел. Котлыйбыз сезне. Тимирязов исемендәге җәмгыятьнең җиһазландырылган саву залларына югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән алдынгы савымчысы Гарифуллина Миңнегөл Солтан кызы да үзенең тырыш хезмәте өчен мактауга лаек. 33 баштан тулаем савым 272 тонна тәшкил итә. Эш стажы 23 ел. Рәхмәт намуслы хезмәтегез өчен. Алдынгылар рәтенә Борнак җәмгыятенең алдынгы сыер савучысы Иванова Галина Александровнаны чакырабыз. Барлыгы 24 баштан тулаем савым 185 тонна тәшкил итә. Эш стажы 24 ел. Рәхмәт тырыш хезмәтегез өчен. Сәхнәбез түренә Маяк җәмгыяте сыер савучысы Галямова Фирдания Рафис кызын чакырабыз. Барлыгы 44 баштан тулаем савым 331 тонна тәшкил итә. Эш стажы 32 ел. Чын күңелдән тәбриклибез Фирдания апаны. Хезмәт батырларын сафын Сырнай җәмгыятеннән Петрова Елена Львовна тулландыра. Ул заманча җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән. Барлыгы 24 баштан тулаем савым 175 тонна тәшкил итә. Котлыйбыз сезне. Активист авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативыннан Петухова Сония Ринат кызы бүләкләнә. 44 баштан тулаем савым 308 тонна тәшкил итә. Эш стажы 21 ел. Кама авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативыннан Хәбибуллина Лютия Ханзар кызы да зур хезмәт җиңүләре белән килде бу бәйрәмгә. Барлыгы 42 баштан тулаем савым 284 тонна. Эш стажы 23 ел. Рәхим итегез. Труд җәмгыятеннән Раимова Марина Анатольевна хезмәте дә зур мактауга лаек. Барлыгы 50 баштан тулаем савым 309 тонна тәшкил итә. Эш стажы 17 ел. Сәхнәбез түренә Сосна җәмгыяте сыер савучысы Нәзипова Гөлсинә Кәбир кызын чакырабыз. Барлыгы 36 баштан тулаем савым 174 тонна. Эш стажы 20 ел. Мактаулы хезмәтегез дәвамлы булсын иде. Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативының җиһазландырылган саву залларына югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән алдынгыларыбызны бәйрәм сәхнәсенә дәшәбез. Фәләхетдинова Гөлнар Гарәфетдин кызы 92 баштан тулаем савым 1072 тонна тәшкил итә. Эш стажы 16 ел. Шулай ук шушы җәмгыятьтән Ибрагимова Гөлнара Мөнир кызын дәшәбез. 92 баштан тулаем савым 1035 тонна тәшкил итә. Эш стажы 14 ел. Рәхмәт сезгә.
Батырлар сәхнәсенә Татарстан хуҗалыгыннан Хөснетдинова Равилә Габдулла кызын чакырабыз. 63 баштан тулайым савым 572 тонна тәшкил итә. Эш стажы 24 ел. Батырлар сәхнәсенә бер бар җәмгыяте алдынгысы Вилданова Гөлнара Мәймун кызын тәшәбез. Ул барлыгы 97 баш сыердан 572 тонна сөт савып алган. Эш стажы 16 ел. Мактаулы хезмәтегез дәвамлы булсын. Хезмәт батырлары сафын Исмаил җәмгыятенең заманча җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән Мөбарәкшина Гөлүзә Фәттах кызы тулыландыра. Барлыгы 140 баш сыердан 869 тонна сөт савып алуга ирешкән. Эш стажы 36 ел. Хезмәт батырлары булып танылган алдынгы сыер савучыларыбызны тагын бер кат котлыйбыз. Сезнең хөрмәткә үзебезнең кайнар алкышларыбыз белән музыкаль сәламнәребезне юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Kayınlarga uğradım meni yürek sağışı Sağınulardan kayşaksız köngül Tuğan yakka kaytıp barışıp Dağlar işini kölü boyunda özken Dalda sayrar kışlar tavışın Yürek yarasına deva özler Tuğan yakka kaytıp barışım Dağlar işini kül boyunda özken Dalda sayrar kışlar tavışın Yürek yarasına deva özler Tuğan yakka kaytıp barışım Sevgi yaralar kalgan tuğan yakta Düzeltildi bir yaşlık yalığışın Yazmışlardan uzmuş esli yüzlü Tuğan yakta kaytıp barışıp Dağlar işini kül boyunda özken Dalda sayrar kışlar tavışın Yürek yarasına deva Tuğan yakka kaytıp barışım Dağlar işini kül boyunda özken Dalda sayrar kışlar tavışın Yürek yarasına deva özler Tuğan yakka kaytıp barışım işini kül boyunda özken Salda sayrar kışlar tavışın Yürek yarasına deva özler Tuğan yakka kaytıp barışın Dağlar işini kül boyunda özken Dalda sayrar kışlar tavışın Yürek yarasına deva özler Tuğan yakka kaytıp barışım Tuğan yakka kaytıp barışım Baltaşıma kaytıp barışım Hayırlı gün isəmisiz. Mına indi men sizni şən көңілдән шушы матур көн белән татлыйсым килә. Мен үзем дә яшерен батыры түгел, авыл җегете, 9 ел комбайнда эшләп үскән кеше, егет. Кичкенәдән инде дон комбайнда эшләдем мин.
Хәлегезне аңлыйм, эшләдем, кичкенәдән яшьтән, чыннан да бик авыр труд. Сезгә бары тик исәнлек телим, чыннан да шулай матур иттереп, дөньялар тыныч булып, игеннәр уңып торсын дуслар. Бәйрәм белән сезне. Киттек Шәрәф Таҗир, сезнең өчен. Диджей музыканы ачтан хәзерәк. Yaradım küldürədə, yalatıp da ölgürə. Əylənə dünya əylənə, bizni də əyləndirəm. Əylənə dünya əylənə, toxtab qana qalmasın. Əylənib birini tögey, əyləndirib salmasın. Əylənə dünya əylənə, toxtab qana qalmasın. Əylənib birini tögey, əyləndirib salmasın. Əyləndiriblər salmasın, balığanına tözərlik. Başqaylar iyilgəndə də, əllər qalsın gülərlik. Əylənə dünya əylənə, toxtab qana qalmasın. Əylənib birini tögey, əyləndirib salmasın. Əylənə dünya əylənə, toxtab qana qalmasın. Əylənib birini tögey, əyləndirib salmasın. Köpkəlevdən fayda kilməz, Qaybində izləmik, ol bizni əyləndirə şol, biz anı tügüləbik. Əylənə dünya əylənə, toxtab qana qalmasın. Əylənib birini tögey, əyləndirib salmasın. Əylənə dünya əylənə, toxtab qana qalmasın. Əylənib birini tögey, əyləndirib salmasın. Əylənib birini tögey, əyləndirib salmasın. Алтын барыс һәм Болгар премиясы лауреаты Ришат Фазлый Әхмәтов. Рәхмәт, бәйрәмнәр белән сезне. Кунак килсә бәйрәм тагын да ямләнә, күркәмләнә диләр. Бүген бәйрәм безне зурлап, уңышларыбызга соклану хисләре белән, күңелләре янып торган дәрәҗәле кунаклар да килгән. Әйдәгез әле, сезнең кайнар алкышлар астында бәйрәмебезнең күрке булган кунаклар белән якыннанрак танышып китик. Җәббаров Марат Озат улы, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры. Сәлихов Мәҗит Хаҗип улы, Татарстан Республикасының төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе җитәкчесе. Нугаев Камил Әсгать улы, Татарстан Республикасының дәүләт советы депутаты, кураторыбыз. Шулай ук бәйрәмдә иганәчеләребез Мингазов Минтимер Вагиз улы һәм Шәйхетдинов Рәис Тәбрис улы да катнаша. Süt җитештерүнең үз серләре булган кебек, ит җитештерүнең дә үзенә генә хас, үзенчәлекле яклары бар. Фермаларда үрчем алуга, мал симертүгә җитәрлек әһәмият биреп, яңа технологиялар кулланып, заман белән бергә атлаган хуҗалыклар гына ышанычлы яши ала бүген.
Сөзібіз ит жетіштіру тармағында тырышып қызмет қойған тірлікшілеріміз хақында. Әйдегізелі сіздің қойнар алқышларығыз астында оларны да батырлар сәхнәсіне шақырайық. Хезмәт батырларына истәлек бүләкләрен тапшыру өчен сәхнәгә кабат мәртәбә Балтач муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшид улы Нутфуллины чакырабыз. Алдыңғы тірлікшілер сафына Тимирязев җәмгыятеннән Тимофеева Файна Вениаминовнаны чакырабыз. Эш стажы барлыгы 2 ел. 2020 елда 493 бозау кабул итеп алынган. Яшь тірлікшілернең сакланышы 98%. Бәйрәм сәхнәсенә Якты юл җәмгыятеннән Нәҗипова Нурсия Икрам кызы күтәрелә. Эш стажы 34 ел. 2020 елда 486 бозау кабул итеп алган. Яшь тірлекләрнең сакланышы 99%. Арбор җәмгыяте алдынгысы Рахматуллина Рифат Сөнгатулла улы. Эш стажы 30 ел. Үзе караган һәр 160 тірлектән 757 граммнан артык көнлек үсеш алуга ирешкән. Рәхмәт сезгә игелекле хезмәтегез өчен. Хезмәт батырлары сафына Алга җәмгыятеннән Габделхакова Римма Мөкаддәс кызын чакырабыз. Эш стажы 9 ел. Үзе тәрбияләгән һәр 146 тірлектән 715 граммнан артык көнлек үсеш алуга ирешкән. Хезмәт батырлары сафына Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы алдынгысы 6 айдан 12 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Гатауллина Гадел Билал улында котлыйбыз. Сасна җәмгыяте хезмәт батыры 6 айдан 12 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Ахатов Илнар Гаффар улы да зур җиңүләр белән килде бәйрәмгә. Эш стажы 9 ел. Үзе тәрбияләгән һәр 126 тірлектән 971 граммнан артык көнлек үсеш алуга ирешкән. Бәйрәм сәхнәсенә Борнак җәмгыятеннән Никифоров Сергей Александровичны чакырабыз. Ел дәвамында бик нәтиҗәле эш башкарып, ул да бүген алдынгылар сафында. Дуслык җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең хезмәт батыры да югары бәяләнә. 12-18 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Степанов Юрий Михайловичны да котлыйбыз. Аның эш стажы 11 ел. Үзе тәрбияләгән һәр 420 тірлектән 726 граммнан артык көнлек үсеш алуга ирешкән. Бәйрәм сәхнәсенә Татарстан җәмгыятенең хезмәт батыры 12-18 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Хабибуллин Әнәс Рауил улы күтәрелә. Эш стажы 40 ел. Үзе караган һәр 210 тірлектән 818 граммнан артык көнлек үсеш алуга ирешкән. Яңа тормыш җәмгыятеннән 12-18 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Файз Рахманов Илдус Илдар улында котлыйбыз. Аның эш стажы 8 ел. Үзе тәрбияләгән һәр 191 тірлектән 761 граммнан артык көнлек үсеш алуга ирешкән. Тырыш хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Бер бар җәмгыятеннән эре мөгезле терлек симертү буенча оператор Даминова Гөлфия Нургаян кызында сәхнәгә чакырабыз. Чын күңелдән котлыйбыз сезне. Маяк җәмгыятеннән Салихҗанов Раузит Габделхай улының хезмәте дә мактауга лаек. Ел дәвамында бик нәтиҗәле эш башкарып, ул бүген алдынгылар сафында. Эш стажы 37 ел. Үзе тәрбияләгән һәр 98 тірлектән 862 граммнан артык көнлек үсеш алуга ирешкән. Хезмәт батырлары сафына Кызыл юл җәмгыятеннән атлар тәрбияләүче Исламов Рафаил Әхәт улын чакырабыз. Эш стажы 7 ел. 126 тірлектән барлыгы 46 тай алынган. Фидакар хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тірлekчеләребез. Һәр кайсыгызга саулык, ныклы сәламәтлек телибез.
Gulsheshek ham Rustam Hasanovlar. Незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это только моложе, не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Первый тайм мы уже отыграли, и одно лишь сумели понять, чтоб тебя на земле не теряли. Постарайся себя не терять. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Отгорели зорницы, и в сердцах утихает гроза. Не
не забыть нам любимые лица, не забыть нам родные глаза. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Радик Шакиров. Әлі көптен түгілгіні Радик тұрмышында зур вақиға болды. Радикка Татарстан Республикасының от қозанған артисті исімі берілді. Барлық райондашларыбыз исімінен қойнар құтлыйбыз. Yoрлы yıllar ortda қалса да, икмәкнең қимметі, қадірі хиш кимеми. Кирисинче яшәү чыганагы икмәккә, оны игүгә игътибар артканнан арта бара. Хәзер районыбыз кырларын көчле куәтле, зур егәрлекле техникалар иңли. Басуда үстерелгән икмәкне җыйнап алу комбайнчылар кулында. Бүгенге бәйрәмдә уңыш язмышын хәл итүдә аеруча зур хезмәт куйган комбайнчыларыбызны да хөрмәтлегәле. Алдынгыларга бүләкләр тапшыру өчен сәхнәгә янәдән Балташ муниципаль районы башлыгы Ромил Рәшит улы Нотфуллинны дәшәбез. Рәхим итегез. Сәхнәгә 2020 елда бертөкле һәм кузаклы культуралар суктыру буенча алдынгы комбайнчыларны чакырабыз. Сосна җәмгыятенең хезмәт батыры Зияддинов Росил Ноил улы. Ул Акрос 550 комбайнында барлыгы 2395 тонна бертөклеләр суктырган. Татарстан җәмгыятенең кыр батыры Хидиятов Илшат Илфак улында бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Джон Дир комбайнында хезмәт куеп 2335 тонна ашлык суктыруга ирешкән. Рәхмәт игелекле хезмәтегезгә. Батырлар сафын шулай ук Татарстан җәмгыятеннән Бәриев Райнур Рауил улы тулыландыра. Дон 1500 комбайнында барлыгы 2252 тонна ашлык суктырып алган. Игенче авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативыннан Гарипҗанов Алмаз Сәлимҗан улында бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Туканы 450 комбайнында 3097 тонна ашлык бүген туплап алдыңгылар сафында. Тимирязев җәмгыятенең алдынгысы Нугманов Ясәви Гафуран улында бәйрәм сәхнәсенә дәшәбез. Ул Тукано 430 комбайнында 2795 тонна ашлык суктырып, зур җиңүләргә ирешкән. Татарстан җәмгыяте кыр батыры Иванов Геннадий Григорьевичны да бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Ул Гримма 75-30 комбайнында 1322 тонна бәрәңге җыйып алган. Комбайнчылар арасында Джон Дир комбайнында Исмаил җәмгыяте уңганы Мухаммедшин Ришат Муллазия улы. Рәхим итегез. Ягуар комбайнында 27708 тонна яшел азык әзерләүче Кызыл юл авыл хуҗалыгы алдынгысы Фәрзетдинов Фәнис Фәварис улына тиңнәр юк. Игенче хуҗалыгының яшь комбайнчысы Фәйзрахманов Илнас Илфат улы Ягуар комбайнында барлыгы 27059 тонна яшел азык әзерләгән. Татарстан җәмгыяте кыр батыры Галимҗанов Фирдус Флюн улында бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Полиция маркалы комбайнында матур хезмәт җиңүләре яулаган Маяк җәмгыяте комбайнчысы Габделхаков Ринат Габделфәрт улын чакырабыз. Бәйрәм түренә Бурбаш җәмгыяте хезмәт батыры Мутигуллин Рәсим Зиннатулла улын чакырабыз. Полиция маркалы комбайнында эшләп югары күрсәткечләргә ирешкән. Шулай ук полиция маркалы комбайнында матур хезмәт җиңүләре яулаган Маяк җәмгыяте комбайнчысы Хамидуллин Ринат Халиулла улында чын күңелдән тәбриклибез. Хөрмәтле алдынгыларыбыз, җиңүләрегез дәвамлы булсын.
yıldızlardan da. Bakıtlı kuruna var düşler. Bizi şuradan yağar zor işler. Muhabbetin şarlı biz yaşar, yaşar, yaşar. Созвездие Йолдызлык 2020 Республика конкурсы лауреаты Зилә Хамитова. Иген игу. Бір қарағанда йыллар буена нык камилләшкән. Теләсә кем тарафыннан башкарыла ала торган гап-гади хезмәт кебек. Сөрәсең, шәшәсең, урасың. Ләкин ничек сөрергә? Кайчан шәшергә? Ничек итеп урып алырга? Моны көннәрнең сәгатен, минутын оста файдаланучы, җиргә йөрәк җылысын биреп, кадер-хөрмәт күрсәтеп, тир түгеп эшләүче тәҗрибәле игенче генә белә. Ул бөтен көчен, тырышлыгын, осталыгын иген үстерүгә бирә. Сүзебез районыбызның уңган механизаторлары, шоферлары хакында. Алдынгыларга бүләкләр тапшыру өчен бәйрәм сәхнәсенә кабат мәртәбә Балтач муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшид улы Нотфуллинны чакырабыз. Сәхнәгә Маяк җәмгыятеннән Хадиев Тәлгать Миннәхмәт улын дәшәбез. ДТ-75 тракторында эшләп, бүгенге көндә яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Батырлар сафына Дуслык җәмгыятеннән Ефремов Геннадий Николаевич күтәрелә. ДТ-75 маркалы тракторында хезмәт куя. Игенче хуҗалыгының әйдәп баручы ДТ-75 трактористы Ахмедшин Мәсхүд Мәхмүд улы да алдынгылар рәтендә. Сәхнәгә рәхим итегез. Сасна җәмгыятеннән Муллагалиев Илшат Нури Әхмәт улы да алдынгылар рәтендә. ДТ-75 тракторында эшләп бүгенге көндә яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Хезмәт батырлары сафына Якты юл җәмгыяте механизаторы Гайсин Нуретдин Юсуп улын дәшәбез. Ул К744 маркалы тракторында хезмәт куя. Батырлар сафын Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы механизаторы Гарифуллин Әмир Рафиq улын чакырабыз. Шулай ук К744 маркалы тракторда хезмәт куя. Рәхмәт улы хезмәтегезгә. Сосна җәмгыятенең алдынгы механизаторы Нуриев Рәмзил Хәсән улы да бүген җиңүчеләр рәтендә. Уңышларыгыз белән сезне. Тимирязов җәмгыяте алдынгысы Камалов Рафил Тәүфиq улы да бүген хезмәт батырлары сафында. Тырыш хезмәте өчен Татарстан җәмгыятеннән Саттаров Ришат Рошид улы бүләкләнә. Батырлар сахнәсенә рәхим итегез. Сасна җәмгыятеннән алдынгы механизатор Нәҗипов Рафил Рәкыйп улы да бүген җиңүчеләр рәтендә. Т150 тракторында яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Бәйрәм турына Тимирязов җәмгыятеннән Мифтахов Илгизәр Зөфәр улын дәшәбез. Югары күрсәткечләре белән Илгизәр абый бүген алдынгылар рәтендә. Исмаил җәмгыятенең алдынгы механизаторы Хуҗин Рафиq Нәкип улында котлыйбыз. МТЗ 1221 тракторында хезмәт куя. Хезмәт батырлары сафына Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы җәмгыяте уңганы Асхадуллин Рүзәл Самат улын дәшәбез. Рәхим итегез. Һәм шушы ук җәмгыятьтән Низамиев Айрат Рафаев улында бүләкләнә. Уңышларыгыз белән сезне. Бәйрәм сәхнәсенә Игенче авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы тракторчысы Әхмәтҗанов Азат Дамир улын дәшәбез. Кама авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы механизаторы Давлетшин Фердинанд Дарбиян улы МТЗ 82 тракторындагы уңышлары белән бүген алдынгылар рәтендә. Хөрмәтле алдынгыларыбыз, сезне кабат зур җиңүләрегез белән тәбрик итәбез. Саулык, сәламәтлек, уңышлар юлдаш булсын сезгә. Ах, душа мой, билдә каеш бушамый. Ах, душа мой, билдә каеш бушамый. Иртүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җирләрем ошамый. Иртүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җирләрем ошамый. Билдә каеш бушамый. Ах, душа мой, билдә каеш бушамый. Алтыгымны көтеп торам, камыр басып
бушамый. Ах, душа мой, билде коеш бушамый. Жылап тұрам, бейіп тұрам, күліп тұрам, ойнап тұрам, ой жерлерім ушамый. Жылап тұрам, бейіп тұрам, күліп тұрам, ойнап тұрам, ой жерлерім ушамый. Душа мой, билде коеш бушамый. Ах, душа мой, билде коеш бушамый. Иртүк тұрып суға барам, омыр басам, икмек салам, ой жерлерім ушамый. Иртүк тұрып суға барам, омыр басам, икмек салам, ой жерлерім ушамый. Тұрып суға барам, омыр басам, икмек салам, ой жерлерім ушамый. Ой туыңны күтіп тұрам, онытларсыз ұшып тұрам, ой жерлерім ушамый. Жылап тұрам, бейіп тұрам, күліп тұрам, ойнап тұрам, ой жерлерім ушамый. Район сәнгать мәктәбенең гармония вокаль квартеты. ел уңышын үстереп, аны жиып алуда зур күш түккән алдыңғы шоферларды һәм механизаторларны хезмәт батырлары сәхнәсенә чакырабыз. Хезмәт батырларына истәлек бүләкләрен тапшыру өчен янәдән сәхнәгә Балтач муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшит улы Нутфуллинны чакырабыз. Тимирязов җәмгыятенең алдыңгысы Саттаров Илфат Мөнир улында бәйрәм сәхнәсенә дәшәбез. Ул Макдон комбайнында 3318 гектар эш башкарып, зур җиңүләргә ирешкән. Мояк җәмгыятеннән үз йөрешле чапкычлар арасында Макдон комбайны белән зур уңышларга ирешкән Гарифҗанов Рафаил Нурхәмәт улында котлыйбыз. Бәйрәм сәхнәсенә Исмаил җәмгыяте уңганы Закиров Рифат Рәшит улын чакырабыз. Тырыш хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә. Алдыңгылар сафын Якты юл җәмгыятеннән Муллагалиев Расил Рауил улы тулландыра. Рәхмәт сезгә фидакарь хезмәтегез өчен. Татарстан җәмгыятенең кыр батыры Каюмов Рафил Султан улына тиңнәр юк. Рәхмәт фидакарь хезмәтегезгә. Бәйрәм сәхнәсенә Якты юл җәмгыяте уңганы Хадиев Хәниф Мөхәммәд Гали улын чакырабыз. Рәхим итегез. Үзенең тырыш хезмәте белән зур нәтиҗәләргә ирешкән Тимирязов җәмгыятеннән Мифтахов Илнар Зөфәр улында бүләклибез. Алга табада сезгә мактур хезмәт җиңүләренә ирешергә язсын. Дуслык җәмгыятеннән зур уңышларга ирешкән Вафин Азат Сәлим улының хезмәте дә бәяләп бетергесез. Рәхмәт игелекле хезмәтегезгә. Хезмәт батырлары сафына Татарстан җәмгыятенең КамАЗ шоферы Хакимов Фидаил Гарифҗан улы күтәрелә. Җәмгыятьнең иң тырыш булдыклы шоферларының берсе. Ул үзенең машинасы белән 458,088 тонна километр эш башкарган. Бәйрәм сәхнәсенә Сосна җәмгыяте КамАЗ шоферы Ганиев Рәис Корбангали улын чакырабыз. Барлыгы 360,28 тонна километр эш башкарган. Сельхозхимия җәмгыяте уңганы Нургалиев Рәис Шахдали улы да зур хөрмәткә ия. Рәхим итегез. Бәйрәм турына ООО Орша Балтач сөт мой җәмгыяте шоферы Усманов Шамил Донил улын чакырабыз. Намуслы хезмәтегез өчен рәхмәт. Сәхнәгә Сорной җәмгыятенең әйдәп баручы шоферы Спиридонов Юрий Петровичны дәшәбез. Газ маркалы машинада 145,370 тонна километр эш башкарып, хезмәт батырлары сафында. Батырлар сафында Бурнак җәмгыятеннән Коняев Роман Германович. Рәхмәт сезгә игелекле хезмәтегез өчен. Барыгызга да зур рәхмәт.
Rayon hem Respublika konkursu laureatlari Eski Kishkent Ovul klubining folklor kollektivi. Rayonimizning o'ng'ishlari, yovlagan urlari, ayrim kollektivlarning, ayrim xizmat botirlarining fidokorligidan, o'ng'ishlaridan jinala. Bu o'ng'ishlar negizinde o'zlarining aql salati, bilimi bilan maddi boyliqlar to'diruvchi, avul xo'jaligini turli yoqdan o'stiruvga yangi olimlar qo'llanuvchi bilgichlar xizmati yota. Olding'ilarga bo'laklar topshirish uchun sahnaga Qobat Baltash munisipal rayoni boshlig'i Ramil Rashid o'g'li Nutfullinni chaqiramiz. O'z ishlarining shin ustalari bo'lgan avul xo'jaligi bilgichlarini bayram sahnasida chaqiramiz. Bayram sahnasına Sasna jamiyatining bosh zootexnika Ahmadullin Oydar Sung'atullo o'g'li ko'tarildi. O'z ishining shin ustasi, bulara kollektiv ehtiromini yo'llagan shin ko'ngildan qutlaymiz sizni. Bayram sahnasida Qizil yo'l jamiyatining firma mudiri Muhammadjonova Vasila Mansur qizini chaqiramiz. Rahmat fidakor xizmatingizga. Moyaq jamiyatining bosh injeneri Nabiyev Rinas Rafiq o'g'li, rahmat maqtovli xizmatingizga. Maqtovli bilgichlarimiz topina Iginchi jamiyatining bosh hisobchisi Husaynova Go'zal Rafail qizini chaqiramiz. Rahim etingizali. Bayram sahnasına Tatariston jamiyatining bosh agronomi Hakimov Ferdus Fidail o'g'li ko'tarildi. Rahmat maqtovli xizmatingizga. Do'stlik jamiyatining bosh iqtisodchisi Zakirov Ilfat Xoris o'g'li xizmatida maqtovga ham eng yaxshi bilgich ismini loyiq. Rahmat sizga. Trud jamiyatining veterinariya tabibi Chernova Lidiya Aleksandrovna, tirish xizmatingiz uchun zo'r rahmat. Bayram sahnasida Qizil yo'l jamiyatining usta qo'lli tuzuvchisi Xayrulin Salovat Ferdinand o'g'lini chaqiramiz. Bayram sahnasına Timiryazov jamiyatidan mashina traktorlar mudiri Ashrapov G'abdilbar Sharif o'g'lini tashlaymiz. Burnoq jamiyatining yetishtiruv bo'yicha oldingi texnologi Falahiddinov Ilfaq Mullahmat o'g'li. Rahmat sizga maqtovli xizmatingiz uchun. Baltash davlat veterinariya birlashmasi vet sanitari Gimadiyev Noil G'ayfiddin o'g'li. Botirlar sahnasına rahim edingiz. Rayon ovul xo'jaligi ham oziq-tulik idorasining ovul xo'jaligi ham oziq-tulik idorasi ishlari bo'yicha konsultanti G'ilmiddinova Laysaniya Navil qizi xizmatida maqtovga loyiq. Kelajakda zo'r o'ng'ishlar tilaymiz sizga. Baltash sut moy jamiyati moychisi Hurmatullina Razaliya Minnahmat qizinda bayram sahnasına tashlaymiz. Sahnaga Subosh ovul jirligidan shaxsiy ishmakar Habriyev Ravshan Rifat o'g'lini chaqiramiz. Hurmatli olding'ilarimiz, sizni Qobat zo'r jingullaringiz bilan qutlaymiz. Sog'lik, salomatlik, o'ng'ishlar yo'ldosh bo'lsin sizga.
kardeş bu
Уйнагыз гармунар конкурсы дипломантлары. Балташ районы гади хезмәт кешесен рухландыра алган талантлы җитәкчеләргә бик бай. Сезнең кайнар алкышларыгыз астында авыл хуҗалыгы сәнәгать тармакларында иң югары нәтиҗәләргә ирешеп җиңү яулаган хуҗалык һәм оешмаларны игълан итәбез һәм аларның җитәкчеләрен батырлар сәхнәсенә дәшәбез. Аларны зур җиңүләре белән котлау өчен Балташ муниципаль район башлыгы Рамил Рәшит улы Нутфуллинга бәйрәм турына чакырабыз. Район хуҗалыклары арасында 2020 ел нәтиҗәләре белән җиңүче хуҗалыкларны сәхнәгә чакырыйк әле. Икътисади күрсәткечләре буенча һәм игенчелек өлкәсендә алдынгы урынга чыккан хуҗалык Татарстан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Җитәкчесе Нутфуллин Айнур Рамил улы, рәхим итегез. Акча кереме 314 миллион 995 мең сум. 100 гектар авыл хуҗалыгы җирләренә күчереп исәпләгәндә 7 миллион сум туры килә. Җитештерелгән продукция күләме сату бәяләре белән исәпләгәндә 469 миллион 138 мең сумлык. Хезмәт җитештерүчәнлеге бер кешегә 2 миллион 357 мең сум. Уртача айлык хезмәт хакы 29 меңдә 90 сум. Җитештерү өлкәсенә 2019 елда 197 миллион 838 мең сумлык инвестицияләр керткән. Җитештерү ашлык 8988, уртача уңыш 53,13 центнерга, бәрәңге 3564 тонна, уртача уңыш 446 центнерга. Азык культураларыннан 11722 тонна азык берәмлеге җыелган. 1 гектардан чыккан уңыш 68,1 центнер. Терлечелек күрсәткечләре буенча алдынгы хуҗалык Кызыл юл авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы җитәкчесе Хайруллин Фердинанд Нургаян улы. Мөгезле эретерлек саны 2161 баш, 2019 елга карата 109%. Җитештерү сөт 8899 тонна, 2019 елга карата 137%. Bir sıyırga 10.787 kilogram, it 382 tonna, 2019 yılga karata 8%. Терлечелек өлкәсендә зур уңышларга ирешкән хуҗалык Тимирязев исемендәге җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Җитәкчесе Исрафилов Булат Сәйдәш улы. Мөгезле эретерлек саны 2165 баш. Җитештерү сөт 6251 тонна. Bir сыйырга 8045 килограмм, ит 418 тонна. Терлечелек өлкәсендә зур уңышларга ирешкән хуҗалык яңа тормыш җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Сайфетдинов Мәхсүмҗан Равил улы. Терлечелектән кергән акча кереме 198 миллион 774 мең сум. Bir шартлы терлек 72 мең сум акча керткән. Игенчелек өлкәсендә зур уңышларга ирешкән хуҗалык Кама авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы. Җитәкчесе Нәҗипов Рәкыйп Нәкыйп улы. Җитештерү ашлык 5737 тонна, уртача уңыш 43,6 центнер гектар. Игенчелектә җитештерелгән продукцияны бер төк берәмлегенә күчереп исәпләгәндә һәр гектардан 46 центнер уңыш алынган. Чәчүлек җирләрнең һәр гектарына тәэсир итү көчендә 86 килограмм ашлама кертелгән. Игенчелек өлкәсендә зур уңышларга ирешкән хуҗалык Активист авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы. Җитәкчесе Зәкиев Рафил Наил улы. Игенчелектә җитештерелгән продукцияны бер төк берәмлегенә күчереп исәпләгәндә һәр гектардан 44,13 центнер уңыш алынган. Икътисади күрсәткечләре буенча зур уңышларга ирешкән хуҗалык Борбаш җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Җитәкчесе Султанов Рафис Фарадис улы. Акча кереме 177 миллион 155 мең сум. 100 гектар авыл хуҗалыгы җирләренә күчереп исәпләгәндә 4 миллион 492 мең сум туры килә. Икътисади күрсәткечләре буенча зур уңышларга ирешкән хуҗалык Дуслык җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Җитәкчесе Колоколов Николай Григорьевич. Акча кереме 233 миллион 587 мең сум. 100 гектарга авыл хуҗалыгы җирләренә күчеп исәпләгәндә 4 миллион 991 мең сум туры килә. Җитештерелгән продукция күләме сату бәяләре белән исәпләгәндә 301 миллион 781 мең сумлык. Хезмәт җитештерүчәнлеге бер кешегә 1 миллион 640 мең сум. Уртача айлык хезмәт хакы 28 мең 992 сум. Игенчелектә югары уңыш үстерүгә ирешкән җаваплылыгы шикләнгән Агрохим сервис җәмгыяте җитәкчесе Гыйләҗев Наил Рәүф улы. Рәхим итегез.
Игенчиликте югары уңыш үстерүү максатынан район авыл хуҗалыгы предприятиеләре барлыгы 10 000 тонна минераль ашлама кайтартып, барлыгы 317 миллион 405 мең сумлык эш башкарып, зур нәтиҗәләргә ирешкән. 2020 елда ішкі ресурслардан нәтижелі файдаланып, хезмәтне максатчан оештырганы өчен Балташ сөт май комбинаты бүләкләнә. Җитәкчесе Насибуллин Рәмзил Рафис улы. Барысы 3 миллиард 615 миллион сумлык продукция, 11029 тонна сыр, 3608 тонна май җитештереп район икътисадын үстерүгә һәм тотрыклыгын булдыруга саллы өлеш кертеп, сәнәгать предприятиеләре арасында җиңү яулаган. Балташ муниципаль районы җирле үзидарә органнарының 2020 елдагы эшчәнлегенә үткәрелгән мониторинг нәтиҗәләре буенча алдынгы булган югары Субаш авыл җирлеге бүләкләнә. Җитәкчесе Вакин Ренис Борисович. Зур җиңүләрегез белән чын күңелдән тәбриклибез сезне алдынгылар. Бәя биреп бетергесез олы хезмәтегез, ихтияр көчегез өчен зур рәхмәт сезгә. Hürmetli Marat Azatович, hürmetli konaklar, hürmetli veteranlar, aldığılarımız, rayondaşlar. En birinci şeratta men özümнең улы рәхмәтемне белдерәм Марат Азатович сезгә. Вакыт табып, безнең шатлыгыбызны уртаклашырга кайтканыгыз өчен, безнең тинак кына эшебезгә улы бәя биргәнегез. Киләчәктә дә шушы тынгысыз авыр хезмәтегездә матур итеп эшләргә язсын. Ә без Балташлар үз ширатыбызда Республиканың авыл хуҗалыгындагы хезмәт өлешләренә үзебезнең улы саллы нәтиҗәле хезмәтебезне кертирбез дип ышанып калабыз һәм киләчәктә дә бергә матур итеп эшләрбез дигән теләктә калабыз. Рәхмәт сезгә. Шулай ук улы рәхмәтемне белдерәм спонсорларга, чөнки мондый бәйрәмнәр алар инде финансы чыгымнарыннан башка булмый. Менә безнең бик һәр вакыт ярдәм итүче Рәис Тәбрисович, Минтимер Вагызович һәм безнең шулай хуҗалыклар, хуҗалык итәкчеләре шушындый эшләрдә һәр вакыт инде аңлашып аралашып эшлибез, ярдәм итәләр. Шулай ук тагын бер мәртәбә рәхмәтемне әйтәсем килә ветераннарыбызга. Алар ныклы нигез салгач, без бүгенге көндә матур итеп эшли алабыз. Алар эшне үз чорларында тырышып башкарган өчен. Менә бүген без анда 10 минутлык видеоязмада шактый гына районыбызның тарихын барлап утырдык. Инде Рим Ибрагимовичларны күрдек һәм башка чорларда эшләгән җитәкчеләрне искә алдык. Бүтән ветераннарга, барлык ветераннарга, район халкына, гомумән күп милләтле халкыбызга улы рәхмәтебезне белдерәм. Районыбыз тыныч, матур тормышта, иҗади изләнүдә бүгенге көндә эшли. Күрсәткечләребез матур, эшләребез яхшы. Киләчәктә тагы да тырышыбрак нәтиҗәле хезмәт кую сорала. Чөнки заман алга бара. Без бүгенге көн белән яши алмыйбыз. Чөнки безнең ихтиҗларыбыз елдан-ел үзгәрә. Киләчәктә дә шулай бергә булып, бердәм булып, тату итеп гомер кичергә һәм уңышлар яулап эшләргә насыйп булсын. Тагын бер кат улы рәхмәтемне белдерәм бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт сезгә, Рамил Рашидович. Хөрмәтле хезмәт алдынгылары, кадерле кунаклар, бүгенге бәйрәм тантанасы районыбыздагы күп милләтле халыкның үзара килешеп, дус тату яшәвен, бер-берсен хөрмәт итүен, тормышыбыз муллыгы, матурлыгы хакына тырышып хезмәт итүләрен тагын бер кат раслады. Инде билгеле булганча, 2021 ел Татарстан Республикасында президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннеханов тарафыннан туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Шуңа да районыбызда гасырлардан килгән шушы бәрәкәтле туганлыкны саклау һәм ныгыту безнең иң олы максатыбыз булып тора. Һәр буын ил тарихына үз битләрен яза, үзенең эш гамәлләре белән истә кирип кала. Безнең Балташыбызның олы тарихында һәр авыл һәм һәр хезмәт коллективының кечкенә тарихыннан тупланган. Безнең буын һәм бездән соң киләчәк буыннар язган битләр дә бары тик матур эшләре белән казанышлар һәм тамгалансын иде. Без үз районыбыз белән чын күңелдән горурланабыз. Аны бай һәм куәтле итеп күрергә телибез.
Бүгінгі бәйрәм һәр кайсыбызга армый талмый эшләү, яңа казанышларга ирешү өчен этәргеч булсын. Милли горурлык, туган җиргә мәхәббәт хисләрен арттырсын. Барыгызга да тынычлык, бәхет һәм уңышлар телибез. Тагын бер кат бәйрәм белән.
Кояш чыккан чакта безнең туган якта уяналар кошлар йөрәгедә Тургайларда тургай бәхет тели бугай яңа җырлар туа йөрәгедә Иленең матурлыгын дөньяның зурлыгын күңелемә салдым барысын Бу хушлашу түгел үз халкыма җырлап барышын Күңелне җилкетә сабый бала көлгән тавышлар Иленең матурлыгын дөньяның зурлыгын күңелемә салдым барысын Бу хушлашу түгел үз халкыма җырлап барышын Тырыш минем халкым йөрәгендә ялкын лаеклы ул хөрмәткә даныга Ялгызларны парлап тарала җыр якты җиһанга Иленең матурлыгын дөньяның зурлыгын күңелемә салдым барысын Бу хушлашу түгел үз халкыма җырлап барышын Бу хушлашу түгел үз халкыма җырлап барышын